Булдымы? Әйдә. Хәерле көн, дуслар! Бик матур проектта сезнең белән. Бүген безнең бик үзенчәлекле тапшыру, чөнки бездә кунакта егетләр. Гади егетләр генә түгел, алар безгә Татарстанның иң ерак районнарының берсе Сарманнан кадәр килгәннәр. Сез инде беләсез, безнең проектта теләге булган һәркем катнаша ала. Һәм егетләрнең ерак араларны якын итеп, Казанга кадәр килүләре моның шулай булуын тагын бер кат исбатлый. Егетләр күп сөйләшергә яратмый инде алар. Шулай да сөйләштереп карыйк әле. Менә безнең егетләребез, Наил, Руслан. Егетләр, әйтегез әле, безнең проект турында сез каян, кемнән белдегез? Мин инде Ялкын журналын күптәннән беләм. Менә бик матур проектны күрдем дә ген, дустыма язырга булдым һәм менә без монда. Афәрин! Хәзер без һәрвакыттагыча кибетләргә юл тотачакбыз һәм безгә безнең яраткан стилистыбыз Лилия ярдәм итә. Рәхмәт, Рәмзия. Безнең егетләребезнең җәйгә планнары бик зурдан. Алар Питер шәһәренә сәяхәт планлаштырып куйганнар. Аларның бөтен теләкләрен, фигура үзенчәлекләрен истә тотып, без аларга бик тә уңайлы һәм бик тә актуаль булган образлар салачакбыз. Әзерме? Без киттек! Без кайларда гына булмадык, нинди генә кибетләргә кермәдек. Хәзерге вакытта, күрәсез, мин монда бер үзем утырам, чөнки безнең стилист егетләребезне киендерә. Ә хәзер нәрсә килеп чыкканын карыйбыз. Сез әзерме? Башладык. Күргәнегезчә, безнең егетләребезнең, Наилнең һәм Русланның беренче образлары әзер. Безнең бүгенге максат, бер кием белән берничә образ күрсәтү. Безнең Наилдә ак кеды һәм молочныйрак чалбар, джинсы чалбар һәм шулай ук Русланның аягында кызыллы-аклы кеды белән зәңгәр джинсы чалбар. Шушы киемнәрне Төп итеп алып, без өс киемнәрен алыштырып, төрле образлар ясыйчакбыз. Шушы безнең бүгенге максат. Җәй көне инде без һәрвакытта да өстенлек бирәбез ачык төсләргә, ак төсләргә, кызгыл төсләргә, зәңгәр төсләрнең төрле оттенокларына. Шунлыктан безнең өс киемнәре дә шушындый ачык, матур килеп чыктылар. Наилдә безнең Аклы коричневый футболка язулар белән хәзерге вакытта принтлар, язулар бик тә актуаль, шуңа андыйларга өстенлек бирәбез. Һәм ап-ак чиста шушындый матур бомбер. Бу бомберны бик күп киемнәр белән туры китерергә мөмкин. Классик чалбарлар белән, классик туфлилар белән, шуңа без аны алдык. Икенче образыбыз безнең Русланның өстендә шушындый фисташковый, розовыйрак оттеноклы Полоскалы рубашка һәм джинсовка. Шулай ук җәй көнендә актуаль булган ачык төсләр. Бик матур образлар килеп чыкты. Без беренче образларны анализлап киттек, күчәбез икенче образларга. Кызганычка каршы, бүгенге көндә күп егетләр караңгы төсләргә өстенлек бирә. Без сезгә хәзер күрсәтеп китәбез үзебезнең икенче образыбызны. Күргәнегезчә, бу образда безнең өстенлек итә кызыл төс. Күп егетләр гомумән кызыл төсләрне, розовый төсләрне ерактан, километрдан урап узалар. Ләкин бу бик бөтенләйгә дөрес әйбер түгел, чөнки ул аларга бик тә килешә, ул безнең йөзебезне ача. Аякта безнең кызыллы-аклы кеды, чалбарны без сакладык һәм без өскә алдык кызыллы аклы худи, ак язу белән худи. Күп егетләр инде киергә мөмкин менә монда кара худи һәм шул ук вакытта кара кроссовки, ләкин Әзрәк экспериментлар ясап карагыз. Алыгыз тәмле, сусыл, ачык төсләрне. Бөтен образыгыз, бөтен кыяфәтегез үзгәрәчәк. Күчәбез без Наилгә. Безнең монда язулы, рәсемле, кызыл-сары төстә, кояш төсендә, шундый балкып тора торган төстә худи. Чалбар белән без ак кеданы саклап калдык. Шулай ук менә шушындый бу төсләрне шулай ук күп кеше урап уза, ләкин күрәсез, кара кешегә ничек бу төс килешә, ничек йөзе ачыла. Җәйгә бигрәк тә менә шушындый ачык төсләр безнең бик матур. Шуңа, егетләр, сайлагыз, карагыз шушындый ачык матур төсләрне. Җәегез дә ачык булачак һәм матур булачак. Менә бу безнең ак төстә, бик гади, чип-чиста ак, матур. Хәзерге вакытта бик тә актуаль булган. Бу безнең язгы, җәйге сезонның хит инде. Киеп куя алабыз худи өстенә. Ак төс, беләсез, бик күп төсләр белән туры килә. Тәңгәлләштерергә бик җайлы образларда. Менә карый аласыз. Ак белән кызыл да бик туры килеп тора, бик матур. Күрәсез, монда аклы-кызыллы кроссовки, аклы-кызыллы худи һәм ак бомбер. Бик свежо, инде бу безнең бик матур килеп чыга. Һәм шулай ук шушы ак бомберны без кидерә алабыз Наилгә. Шулай ук туры килә төсләре, күрәсез. Бик тә матур. Киеп карыйк әле. Әй, бир кулыңны. Бир кулыңны, гүзәлем. Менә шушындый стильный образ килеп чыга. Безнең белән булсагыз, бөтен кеше дә стильный булачак. Яз, җәй сезонында күпләрнең кызларында һәм егетләрендә бик яратып киелә торган кием, әлбәттә, ул инде безнең джинсы, джинсы тукымадан ясалган киемнәр. Һәм без сезгә үзебезнең өченче образыбызда күрсәтергә телибез джинсовый комплект. Асты өсле джинсы чалбар белән джинсовка. Ул безнең инде шундый молочныйрак төстә килеп чыкты. Һәм бу төсләр нәрсәсе белән уңайлы, шулай ук аларны күп төсләр белән туры китерергә җайлы. Монда сез ала аласыз төрле кара төсләрне дә, кызыл төсләрне дә, зәңгәр төсләрне дә күп төрле оттенокларын бик уңайлы. Һәм әйтәсем килә, менә ул безнең бит инде килеп чыкты total джинсовый лук, асты да өсте дә джинсы тукымадан булган өчен инде шулай атала. Без монда алабыз, ала алабыз зәңгәр төстәге джинсыларны да. Хәзерге вакытта бик безнең актуаль төрле төстәге джинсы чалбарлар һәм джинсовкалар. Әгәр сезгә килешә икән, сез карый аласыз. Яшел төстәге джинсыларны да, сары төстәге джинсыларны да, әгәр батырлыгыгыз, кыюлыгыгыз җитә икән, розовый төсләрен дә, кызыл төсләрен дә, анысы инде сезнең фантазиягездән тора. Сез бу джинсовканы салып, башка чалбарлар белән кия аласыз һәм джинсовкалар һәм джинсы чалбарны шулай ук башка төстәге киемнәр белән, свитерлар белән туры китерә аласыз образыгызда. Свежо, молодежно. Шулай бит? Наиль, килешәсеңме минем белән? Әйе. Әйе, әйе. Һәм тагын бер образ, һәм тагын бер безнең лук суган. Ул безнең һаман да шул ук сакланды безнең акцентный булган инде аклы кызыллы кроссовки, зәңгәр джинсы. Зәңгәр джинсыны сез монда алыштыра аласыз. Шушы төсләргә туры килә торган башка төстәге чалбарлар белән. Ул булырга мөмкин сезнең ак төстәге, акның төрле оттеноклары, молочный төсләр белән, шулай ук күксел төсләр белән туры килергә туры китерергә мөмкин. Аннан соң без монда алдык шушындый бик тә күзләренә туры килеп тора торган яшелнең бер оттеногы булган поло футболкасын. Шулай бу футболканы сез шушы образларга туры китереп алыштыра аласыз башка төсләргә. Һәм әгәр көн салкынча була икән, сез Җиңсәгезгә элеп куерга мөмкинсез төрле свитер һәм худилар. Джинсовка белән генә безнең чикләнеп калмаган бит инде гардероб. Менә шулай ул безгә бик уңайлы. Җиңсәләрне саклыйча, шул ук вакытта кызу булса, без аларны салып куеп, алып куя алабыз һәм җил була икән, киредән элеп куя алабыз. Шулай бит? Шулай, шулай. Шулай, шулай. Килешәсеңме? Булды. Дуслар, күрәсез, безнең бүгенге тапшыру үзенчәлекле булды. Безгә, ниһаять, егетләр кунакка килде. Бу инде безнең өчен шулай ук яңа тәҗрибә. Сезгә ошагандыр дип ышанабыз. Уй-фикерләрегез, әйтер сүзләрегез булса, безгә комментарийлар калдырыгыз, YouTube каналыбызга, инстаграмыбызга языгыз. Без сезнең өчен һәрвакытта да бик шат. Һәм инде исегезгә төшерәм, безнең бу тапшыруда теләге булган һәркем катнаша ала. Моның өчен экраннардагы имейл адреска хат язып салырга гына кирәк. Һәм инде, әлбәттә, без тизрәк безнең каналга язылыгыз һәм лайклар куегыз. Сау булыгыз, дуслар!